Нәрсәсең ул мәхәббәт? Татлы баллы әллә әшеме? Ничек килеп чыгасың ул хис? Бу сорауларга җавапның иң бөек галимнәр дә таба алмыйлар. Бәлки җырчыларыбыз бу сорауга җавапны беләдер. Әйдәгез ачыклап карыйк. Эфирдә яшьлек тавышы һәм мин Дилә Нигъмәтуллина. Киттек. Мәхәббәтнең нәрсә икәнен аңлатып бирә алмасаң да, дустым, яшьлек тавышының баскычында нык тордың. Ләкин бүген саубуллашыр вакыт килеп җитте. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүттән борылыш. Иң көтелгән һәм яратылган мизгелләрнең берсе каршы алыгыз экраныбызда премьера. Bir düşkün asılma, senin bilen ütten her günüm. Uçaklarda olmuyor duram, düşküneme elle sonum. Kayışlı günümdesin, yıldızlı günümdesin. Bir günge dey tanımazdır, en tatlı sırrındesin. Şaklarda yanlarında bula oluğa, senin bilen birge bir uşakta süyle de şaşıp yoluğa. Koyaşlı günümdesin, yıldızlı günümdesin. Bir kimge dey tanımazdır, en tatlı sırrındesin. Yıldızlı günümdesin, bir kimge dey tanımazdır, en tatlı sırrındesin. Bәхетемсин, uşakның синдә җылысы. Шул җылыга сусаган җанның синең өчен килә җырлыйсы. Кояшлы günümdesin, yıldızlı günümdesin. Bir kimge dey tanımazdır, en tatlı sırrındesin. Yıldızlı günümdesin, bir kimge dey tanımazdır, en tatlı sırrındesin. Bir kimge dey tanımazdır, en tatlı sırrındesin, en tatlı sırrındesin. Гөлназ Акбашева өчен мәхәббәт ул саф хисләрне бер-берең белән бүлешү, бер-береңне аңлау, хөрмәт итү, кадерен белү, кайгылы һәм шатлыклы вакытта да бергә булу. Бүген Гөлназ бик матур сан астында урнаша.
Кайсы җырчыбыз өчен мәхәббәт ул хис кенә түгел. Ул бер-береңне аңлау һәм хөрмәт итү. Сез бер дулкында булырга тиеш. Миңа калса, бу бик дөрес билгеләмә. Бу темага мәңге сөйләшергә мөмкин, ләкин безнең инде клипка да күчер вакыт килеп җитте. Биредә Инсаф Марданов. Her günü göresin düşüme, yılmayıp şıgasın direnenine, şeşeğine jillerge, jillerge, jillerge baradı büdesin direnene. Мәхәббәт кешеләр күңеленә үтеп кереп, туң йөрәкләрне дә эритерлек бөек көч. Ул мәңгелек. Бу бөек көч дөньяга кеше белән бергә туган. Алдагы җырчыларыбыз минем белән килешә микән? Әйдәгез ачыклыйк, биредә Диләрә Мираваева, Сабина һәм Ленар триосы.
кайтуыңны көтәсеңдер һәр көн сагынып. Язлар җитсен инде, җирләр кипсен, кайтырмын мин кыштай кагынып. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Һәр минутым, һәр сәгатем минем сине генә уйлап үтәдер. Көт син мине, әнкәй, көт син бәгърем, үкенмәдә гомер үтә дип. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Изге орлык без бит балаларың, туган илгә хезмәт итәбез. Синең белән булу мизгелләрең, айлар аша өзлек көтәбез. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнне, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Сакланырсың безнең күңелдә. Яшьлек тавышын хаситә төркеме дәвам итә. Мәхәббәт ул дөньяның тоткасы, мәхәббәт ул бөтен идеяларның ышкыны, яхшылыкның һәм яманлыкның учагы дип җавап кайтардылар алар. Дөрестән дә яшь башкаручыларыбыз өчен лаеклы җавап.
Рамилә гомумән мәхәббәт хисен сүз белән аңлатып булмый ди. Мәхәббәт ул шундый тойгы, матур хис. Аны тоеп карамыйча танып булмый. Мөгаен син хаклыдыр. Иң мөһиме, Рамил белән мәхәббәтегез гомерлек булсын. Сихрләде серле күзләре. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизә. Йөрәккәем, сине тибә. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Каласы ирек. Яраткан җырчыларың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары нәкъ менә сезнең кулда. Кайтырмын дидең дә киттең бит шуларымнан үбеп. Утырам көннәрне сагынып, күз яшьләремне
ай-яй-яй. Смслар, хатларыма жавап yok, эндәшмисең. Сөю газабында янып киләмени яшисең. Сөю газабында янып киләмени яшисең. Ялынырсың, ялварырсың, котырма мине алай. Болайда йөрәгем янда, кайларда син, ай-яй-яй. Болайда йөрәгем янда, кайларда син, ай-яй-яй. Горурлык дигән шайтанны җиңеп кара ярсыма. Теләсәм миндә китап, кулы булыга барасана. Теләсәм миндә китап, кулы булыга барасана. Ялынырсың, ялварырсың, котырма мине алай. Болайда йөрәгем янда, кайларда син, ай-яй-яй. Болайда йөрәгем янда, кайларда син, ай-яй-яй. Дуслар, кемнәр әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. TMTV телеканалы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безнең TMTV онлайн исеме буенча кирип таба аласыз. Шулай ук контакт челтәрләрендә һәм YouTube каналында да безне кирип карарга мөмкин. Кушлашыдың да китеп бардың. Айрылышы авыр бит. Күзләреңнең моңын йөрәгемә салыйм. Тукта дусатым сабырым. Ömür boyu yarısı yürek, seni sağınıp solğunar. Hidilerde dolkun şu aşkıma dostum, көңіліме дәуі dolkınar. Kışlar senisiz nişler, nişe kar bu sular. Orman işe kışalar, işilemez metallar, ikimizde sular. Orman işe kışalar, işilemez metallar, ikimizde
Эльвина фикере буенча мәхәббәтне һәр кеше үзенчә аңлый. Мәхәббәт ул бер-береңне хөрмәт итү. Һәр эштә җан атып ярдәмгә килә белү, әлбәттә, ышану. Бик дөрес, мәхәббәтне шушы сыйфатларсыз күз алдына да китереп булмый. Başlap gelgende Qabat seni Kürdüm tüşümde Işan dedin Eytken sözüne Yok ışanmayım Sina ışanmayım Senin belen Birge bulalmayım Yeraklarga Hazır vakit ötüp gitti Sina bulgan hisler süreldi Çıkma büten benim yollarıma Tırmışımda izler kaldırma Yok kerakmi Mina kerakmi Senin hisler mine eretmi Yeraklarga gittin meni kaldırıp Vakit yaralarını düzeltmi Yok ışanmayım Yok ışanmayım Yeraklarga gittin meni kaldırıp Hamanda özünü unutmayım Yeraklarga gittin meni kaldırıp Hamanda özünü unutmayım Тапшырубызны искә алыр вакыт игътибар экраннарга.
Киләсе җырчыбыз мәхәббәтнең иң татлы мизгелләрен татырга инде өлгергән. Аның өчен мәхәббәт ул дөньяның иң матур хисе. Мәхәббәттән иҗат барлыкка килә, шигырьләр языла һәм җырлар иҗат ителә. Şaktan kuşağına alıp nazlağuşum minim sırlarımni sıydırushum ihlas anlağuşum minim leveniyim duasına irtelerim boşlana ügüt nasihat kineşim durmuşta zata vara. Eniyimden koşup gına sürleşken günlerimiz sular sibip terbiyelep üstürgen günlerimiz Reşim şefkat igülükle düşündürgen kışım canıma singen sözleri bağlam merhametli Ak yolunu deveniyim o yakışı şigilgen Durmuş yemin yeşevdemin ona gana sındırgen Deveniyim duasına irtelerim boşlana Ügüt nasihat kineşim durmuşta zıtta bara Deveniyim duasına irtelerim boşlana Ügüt nasihat kineşim durmuşta zıtta bara Ügüt nasihat kineşim durmuşta zıtta bara Мәхәббәт ул изге хис. Ул һәрбер кеше өчен аерым аңлатма бирә. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Мәхәббәт иман кебек. Аны тотып карап булмый, аны йөрәк белән генә сизеп була. Бүгенгә мин Дилә Нигъмәтуллина сезнең белән сау булашам. Яратып һәм яратылып яшәгез. Пока-пока.